Глобаллашу шартларында татар телен өйрәнү һәм татар мәдәниятен үстерү өчен уйлап чыгарылган үз телем бәйгесе дәвам итә. Быел анда катнашу өчен 80ннән артык гариза тапшырылган. Яңа гына әлеге бәйгегә нәтиҗә дә ясалды. Тел өйрәнүнең стандарт булмаган кызыклы ысулларын белүче яшьләр белән хәбәрчебез Мөршидә Җихан аралашып кайтты. Без барыбыз да балачак иленән күрәсезме, нинди матур курчаклар, әле алар татарча сөйләшә дә белә. Ул курчакларны безгә Гөлшат ханым тәкъдим итә. Ул үз телем проектында катнашкан. Әйдәгез якыннанрак таныштырыгыз әле үзегезнең эшләр белән. Мин шушы Курчак татар проектының авторы булам. Милләтебез киләчәге ул балалар. Шуның өчен дә мин телне өйрәтүне балалардан башларга кирәк дип санадым һәм алар өчен менә шундый уенчыклар җитештерә башладым. Менә алар бит инде тавышландырыла торган курчаклар. Әле тагын нәрсә турында алфавит сөйлиләрме, тагын җырлыйлармы, тагын нәрсәләр эшлиләр? Әйе, әлеге курчаклар балаларга алфавит, соннар, төсләр, атна көннәрендә өйрәтәләр. Бәлки тагын берәрсен күрсәтерсез, нәрсә эшли белә курчаклар? Мәсәлән, сезнең кулыгыздагы курчак нәрсә эшли белә? Бу курчак, бу песи җырлый белә. Исегезгә төшереп узабыз, әлеге бәйге 2021 елны игълан ителгән иде. Ул вакыт 5 проект сайлап алып кулланышка кертелде. Быел үз телем бәйгесе яңартылды. Иганәче эшмәкәрдән тышаны үткәрү һәм оештыру эшенә Казан шәһәре мэриясе алынды. Быелгы проектлар 21 елгыдан айрыла, чөнки инде шушы әзерлек этабында ук, башлангыч этабында ук без күрдек, ничек тормышка ашырылганын, адымнар буенча алар күз алдылар. Беренче елны ул кызганычка каршы юк иде. Күбрәктәге идея буларак кына бара иде. Быел инде менә бу ашыру этапларын, тормышка ашыру этапларын кеше күз алдый. Беренчедән, икенчедән тагын да кызыклырак проектлар барлыкка килде. Һәм инде менә мин хөкемдарларга ярдәм бирсен, чөнки авыр булачак фикер алышу. Чыннан да, жюри әгъзаларына иң яхшыларын сайлау беренче тапкыр үткәрелгәндәге кебек җиңел түгел. Тәкъдим ителгән һәр проект үзенчә кызыклы. Аларның барысы да отышлы. Ләкин без аларның арасыннан иң отышлы сайларга тиеш. Иң отышлысына әлбәттә инде ул менә тиз арада балаларга, яшьләргә, гомумән халыкка җиткерә торган проект булырга тиеш. Әлбәттә инде менә миңа ошады, монда төрле юнәлешләр бар. Ул радиода, телевизион проектлар, сайтларда ясау. Мәсәлән, миңа бик ошады, Мирханиникигә багышланган сайтны тәкъдим итте 16 яшьлек егет. Финалга сайлап алынган 21 проектның берсе балалар өчен аудио китаплар әзерләүгә багышланган. Мондый тәҗрибә бар иде кебек, шулай да ачыклык кертү урынлы булыр. Саф әдәбият дигән проект тәкъдим иттек. Әлеге проект кысаларында без балалар өчен әдәби әсәрләрне аудио форматка күчереп, аудио китаплар яздыру планлаштырабыз. Әлеге аудио әсәрләрне радиода да яңгыратачакбыз һәм шулай ук ирекле китапханә булдырып сайтта, аннан һәркем теләгән һәрбер кеше, укытучылар, әти-әниләр, тәрбиячеләр файдалана алсын дип тырышабыз. Үз телем бәйгесенең катнашучылары Казанда яшәүче мәктәп укучылары, студентлар һәм 35 яшькә кадәр яшьләр. Иң әйбәтләр арасында Алина Бикмуллина проекты, икесенә уртак буларак Зәкәрия төркеме белән Саф радиосы бүләкләнде. Гомуми приз фонды 2 миллион сум. Бу сумма финалга чыккан проектларның барысында чынга ашырырга җитмәгән очракта отышлы дип табылганнарына оештыручылар Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм республикада яшәүче халыкларның туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча комиссия аша ярдәм итү усулларын эзли. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.